бары ул бер як тарафка югарыныкны икән йөрәгеңне чынлап торып әгәр уяратса онытылыр әле диясеңме онытырга күпме кеширәк чынлап торып шашып яратканны оныталмый икән шул йөрәк онытылыр әле диясеңме онытырга күпме кеширәк чынлап торып шашып яратканны оныталмый икән шул йөрәк яратма дип әйтеп була микән ялкынланып сөйгән йөрәккә мең кат яраланып китсә дә ул яратала шуңа ул йөрәктә онытылыр әле диясеңме онытырга күпме кеширәк чынлап торып шашып яратканны оныталмый икән шул йөрәк онытылыр әле диясеңме онытырга күпме кеширәк чынлап торып шашып яратканны оныталмый икән шул йөрәк син кагылма тырнап күңелемне сөю яралаган кылына яраталу бәхет икәнлеге чагылады йөрәгем җырында онытылыр әле диясеңме онытырга күпме кеширәк чынлап торып шашып яратканны оныталмый икән шул йөрәк онытылыр әле диясеңме онытырга күпме кеширәк чынлап торып шашып яратканны оныталмый икән шул